Татарстан Республикасының хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгының соңгы коллегиясендә актуаль мәсьәләләрнең берсе хәерчелек белән көрәш булса, икенчесе демографияның түбән булуы. Бу проблемаларны ни рәвешле чишеп була? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Венера Айтова. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәвегезне. Менә иң элек, мөхтәрәм кунаклар, без менә хәерчелек белән көрәш дип әйттек. Хәерчелек белән ярлылыкның аермасын бераз аңлатып китсәгез иде. Хәерчелек ярлылыкмы? Нәрсә турында сүз бара? Хәерчелек кул сузып бирү, хәер сорап йөрү, менә бирегез чыбыртыйм дип әйме. Ярлылык менә шул җитмәүчелек. Җитмәү, рәхмәт. Дөрес, әйтергә кирәк, хәерчелек, ярлылык, факирлек нигезе барыбер халкыбызның авыр яшәүе турында сүз бара. Монда сүзгә бәйләнергә кирәкми. Статистика буенча, менә министр әйтү буенча, 300 мең кеше республикада начар яши. Ул 11 меңнән 12 меңнән дә кимерәк акча алалар семьяга. Күбесенчә ул кешеләрнең күп балалы семьялар или берәр баласы семья. Ул минем уйлау буенча бик зур проблема. Шуңа күрә бүгенге көндә ул битендә бездә генә түгел, республикада түгел. Шуңа күрә битендә Владимир Владимирович Путин үзенең указында да ул турыда әйтеп китте. Безнең парламент декабрь айында сессияда күтәрде бу сорауны и законга үзгәреш кертте. Бу турыда уларга 24 елга барыбер 2 мәртәбә киметергә кирәк дип. Аның өчен бер-ике сорау куйды дәүләтебезгә, ничегрәк моңа ярдәм итәргә була. Беренчедән, социальный контракт. Бөтенесендә тикшереп чыгарга кирәк. Дөрес, цифр бик күп. Алар барсы да керә микән ул 300 меңгә или юк микән? Күбесенчә бит статистика менә бик дөрес әйттеләр моңынча, что статистиканы былай торып та карап була, былай торып та карап була. Күп кенә семьялар статистика буенча карасаң, бик әз алалар, расход ягыннан карасаң, шактый була. Шуңа күрә, минемчә, ярдәм турында гына сүз барырга тиеш түгел, ә күбрәк карап чыгарга кирәк. Дөрес микән бу статистика, юк микән? Икенчедән, без күп сөйлибез, әйдәгез менә ярдәм итү, ул балык бирергә кирәк дибез. Кирәк, дөресен әйткәндә, лучше удочка бирергә кирәк, кармак барсыннар да. Балык тотырга кирәк. Балык өйрәтергә кирәк. Рәхмәт, без әле менә шушы шишу юлларда 11 кат сөйләшебез. Фәрит әфәнде, менә икътисадчы буларак әйтеп китсәгез, шушы ярлылык дип әйтгәндә, фәкыйрьлек, хәерчелек, аның критерийлары бармы? Нинди күрсәткечләре бар? Ярлылык бик ул глобаль проблема бүгенге көндә. Аның күрсәткече, менә әйтеп киттеләр, безнең бит инде минималь хезмәт хакының размеры бар, 11,280 сум. Фәкыйрьлек инде, ярлылык ул бер кешегә әгәр дә алган табышы 9700-дән ким булса, Татарстанда ул фәкыйрьләргә керә. Монда фәкыйрьлекне, ярлылык белән көрәшүне кешенең үзенә кайтарып калдыру бер яктан кеше үзе дә актив булырга тиеш. Икенче яктан караганда бу дәүләт күләмендәге проблема. Мин уйлыйм, менә бүген Россиядә 20 миллионнан артык кеше ярлылык чигеннән түгәндә яши. Ул безнең теге 20 миллион кеше бит инде ул булдыксыз кешеләр түгел, ялкау кешеләр түгел. Аларның менә шул 20 миллион кешенең 64% бүгенге көндә эшлиләр. Эшлиләр хезмәт хакы түбән булу сәбәпле, алар менә семьялар белән семьяга бүлегеп караганда ярлылык чигенә кирип калар. Шуның өчен монда дөрес әйтеп кителде, безнең теге кармак бирә кирәк дип. Дәүләт безнең шартлар тудырырга тиеш. Менә бу индивидуальный предпринимательство, шәхси предпринимательствоны үстерергә. Чөнки хәзер индивидуальный предпринимательствоны үстерергә син үзеңнең предприятиеңне ачасың икән, синең арттан йөгереп киләр тикшерү башлана, анарга эшләргә бирмиләр, аның налогы да бик зур, 6% бик зур дип саныйм мин. Шуның өчен менә бу яктан дәүләт үзенең
политикасын үткәргә тиеш, кешеләргә мөмкинлек бирергә тиеш, ул кешеләргә доход алырга, үзенең семьясын тәэмин итәргә, үзенең семьясына бүгенге көнгә туры килерлек дәрәҗәдә ярлыкка җиткермәскә. Шулай бит монда көрәш дип әйтеп булмый, беренче чиратта бер мәсьәлә. Икенче яктан безнең ил ул бик бай ил бит ул. Шушындый бай илдә шуны кадәр хәерчелек, ул бер нәрсәгә дә сыярлык нитү, миллиардерлар бик күп бездә. Менә сезнең сүз дөрес, 10% байлар бүген 90% байлык белән идарә итәләр. Калган 90%-ка 10% байлык кала. Әйдәгез әле без социолог Айслау Панагыймованың фикерен ишетеп китик, Алянар дәвам итәрбез. Фәндә хәерчелекнең критерийлары турында бер генә төрле фикер юк. Фикерләр берничә һәм монда аеруча экономистларның һәм социологларның фикерләре аерылып тора. Әйтик, экономистлар алар күбесенчә халыкның кеременә, аның кеременә һәм чыгымына карап фикер йөртәләр. Социологлар куллану структурасы дигән өстәмә компонентта кертәләр. Ягъни экономистлар хәерчелекне өйрәнгән вакытта кемнең халыкның ни кадәр дәрәҗәдә реаль кереме барлыгын исәплиләр һәм бу керемнең кая тотылганын, ягъни ни дәрәҗәдә аның тотылып бетә баруын тикшерәләр. Ягъни аларның берникадәр саклык акчалары каламы, юкмы, шул дәрәҗәдә. Социологлар моңа өстәп менә шул чыгымнарның структурасын өйрәнәләр. Ягъни нәрсәгә тота, нәрсәгә сарыф итә кеше ул үзенең булган акчасын. Менә безнең тикшерүләр күрсәткәнчә, күп өлеше керемнең 50% артыгы хәерчеләрнең менә шул мәҗбүри түләүләргә китә. Ягъни булар һәр төрле налоглар, булар ЖКХ-га түләү һәм башка һәм башка. Калган өлешенең икенче урында алып тора бу ризык алу, ашау өчен тотыла бу акча. Бик аз күләмдә акча сарыф ителә кием салымга. Менә шушындый карашы Айслау Панагыймованың безнең Россиядә рәсми мәгълүматларга караганда 13.2% кеше яшәү минимумнан азрак керемләр. Татарстанда 7.7%. Күбесенчә бу күп балалы гаиләләр диелде инде. Шулай бит. Менә бер яктан караганда безгә демографияны арттырырга кирәк. Шулай бит. Икенче яктан караганда ярыларны хәерчеләрне дә булдырмаска. Моңа ничек ирешергә була? Иретү кирәк. Социаль гаделсезлек булса шулай була ул, дөресен әйткәндә. Заманда Альберт Камю шулай дип әйткән. Я син гаделсезлек белән көрәшәсең, я аның ягына, тарафына барасың. Һәм инде без менә монда сайларга тиешбез. Я көрәшәбезме без бу гаделсезлек белән, яисә аның белән канәгать булабыз. Монда ысуллар бик күп, дөресен әйткәндә. Безнең дәүләтебездә икътисадчылар да бик күп, галимнәр да бик күп. Моның хакта хәтта заманда мин хәтерлим, Бангладешның бер галиме Нобель лауреаты да булды. Шулай бит инде ул теге Бангладешта шул хәерчелек белән ничек көрәшергә берничә ысулны тәкъдим итте. Ул хәтта шариғат кануннарына да тугры килә, чөнки Бангладеш ул ислам дәүләте. Микрофинансирование белән, әйе. Монда шул Европага кайтканда welfare дигән әйбер бар. Ягъни базовый доход. Мәсәлән, әгәр дә синең хезмәт хакың яисә яшәү хакың, мәсәлән, ниндер дәрәҗәгә җитми икән, сиңа дәүләт өстәмә акча түли. Мәсәлән, 2000 сиңа дәүләт өстәмә, соцпособие кебек инде, өстәмә бирә. Ул гадәти әйбер, чөнки мәсәлән, гарипләр бар, пенсионерлар бар, алар өчен рәвештә ЖКХ анда даруларга сарыф итсә бөтен пенсиясына анда бер нәрсә дә калмый. Аның яшәү, димәк, шул вакытта аның яшәү ниләре сыйфаты начарая. Алар тиз үлә, шуның белән демография да бәйле, шулай бит инде. Әгәр дә бераз инде яшәү рәвешен, яшәү сыйфатын артса, демографиясы да үсә, чөнки ул сыйфатлы рәвештә яши, озын гомер итә. Булар барысы да бәйле әйберләр. Хәзер сезгә еш киләләр мәлеге проблема белән, ничек хәл итәргә, гаиләм зур, нәрсә эшләргә? Көндәлек диярлек дип әйтеп була, әмма дә ләкин кануннар буенча әйтәсем килә, гомумән диннең кануннары буенча бөтен гавам халыкны бүлеп була 3 төркемгә. Беренчесе ул
үзен һәм гаиләсен карый алган, һәм башкаларга да ярдәм итә алган кеше. Ул хәлле кеше, бай кеше дип әйтеп була. Икенчесе, ул инде закатын түлә алмый, ягъни башкаларга булыша алмый, әмма дә ләкин үзенә һәм гаиләгә җитәрлек иттереп, ул булдыра ала, анда малы, эше, бөтенесе бар, ул факир кеше булып санала кануннар буенча. Һәм өченчесе мискин дәрәҗәсе, ягъни беренчесе гани, бай, икенчесе факир, башкаларга булыша алмый, әмма дә ләкин үз гаиләсен һәм үзен карый ала. Өченчесе мискин, ул башкаларда да булыша алмый, һәм үзенә дә гаиләгә дә җитәрлек иттереп ризыгын башка яктан тәэмин итә алмый. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең кануны буенча, гомумән, әгәр дә карасак, Коръәнгә кайтып, хадискә таянып, без аңларга тиешбез, монда да теге кешенең үзеннән тора. Кайбер кешеләр киләләр, алар теге теләмиләр. Менә ул хәйрче, анырга җайлы. Хәтта Пәйгамбәребезнең хадисе бар, әгәр дә сез соранып җирисез икән, ул сезне факирлеккә китерә киресенчә. Һәм мин бер мисал белән теге гомумән кешегә охшап китә. Килден, чыктын, кулны күтәрден, әйе, сиңа бирделәр. Җайлы, тиләргә дә кирәкми. Әйе, сиңа биреп торалар, әйе, сорап торалар. Куркыныч диләр әлеге психология, аннары шундый гел сораучылар, үскәч ул кешеләр таләп итә башлый диләр хәтта. Алай дип әйтеп булмый инде. 20 миллион кеше соранып жүрмей бит инде. Хәзерге заманда тем более. Бу бик фәкыйрь кешеләр. Монда әйтәмче карарга кирәк, теге ил күләмендә карарга кирәк. Безнең менә карасак, Советлар Союзы җитештергән дөнья күләм продукцияның 20%. Бүген Россия җитештерә 3.28%. Безнең җитештерү кимеде. Җитештерү булмагач, экономика булмагач, эш урыны юк, хезмәт хакы юк. Бөтен нәрсә менә шуга кайтып кала. Безнең дәүләт икътисади факторлар хакында сөйләшү безне дәвам иттербез рекламадан соң. Фикергезне югалтмагыз, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Тояну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан без фәкыйрьлекнең, ярлылыкның икътисади факторлар хакында сөйләшә башлаган. Кешенең үзенә кайтарып калдырабыз. Кешене дәүләт юнәлтергә тиеш. Менә Татарстан 7/7 дибез. Ул Саратов өлкәсендә 30%-га кадәр. Менә ике җирак булмаган өлкәләрне чагыштырып карасак, чөнки Татарстанда бит эшсезлек тә 3.3%. Менә ул безнең җитәкчеләрнең актив, менә теге җитәкчеләр актив әйтмәсә, актив позициясында. Менә бездә нефтьне перерабатывать итә торган предприятие ачылды. Агач эшкәртү заводлары ачылды, эш урыннары бар. Ил күләмендә әйтмәгән шуны эшләп була. Кытайга бит инде тай гына сатып жатканчы, агач эшкәртеп сатсаң була бит. Кытайда бер агачта кистирмәләр. Без Татарстан турында сөйләшик. Татарстанда эшләргә була хәлзеннәрчә. Мин монда барсына белән дә риза түгел. Ни өчен дисәң, икенче яктан. Бар безнең вакансия. Һәр ай үткәрәләр. Бар безработницалар. Ни кеше барып эшләми соң? Урыннар бар. Siz alay gibi etmegin. Siz әйтергә может авылда, может быть урын юктыр. Но зур шәһәрләрдә бүген эш урыны артыграк. Кеше җитмәй. Бүген кешесез артыграк. Теләгән булса, ак шәхлисен килә икән, барырга кирәк. Может быть сиңа ошамыйдыр ул. Ну барбер эшләргә, семьяны туйдырга кирәк бит. Бик дөрес әйтте хәзрәт. Күбесе бүген алма пеш, авызыма төш дип утыралар. Алып килеп бирегез, без ашарбыз ди. Депутат кешене хәтта мин дә туктата алмыйм. Бер әйеме. Шундый шул дәрәҗәдә әйеме. Теге җәмәгать эш урыннары күп, вакантный урыннар күп, әйеме. Аны чыгаралар да түрәләр, әй селки башлылар менә булай иттер әйеме. Теге тузанлы капчык шикелле гафу итегез. Анда хезмәт хаклары 7, 8, 6, 9 меңлек әйеме. Хәзер туктагыз әфәнде, сезне туктатып булмый. Мин сөйләп битерим дә аннары туктармын. Менә мондый әйбер бар. Хәзер без шушы кешеләр безнең 20% фәкыйрь дибез. Чынлыкта 20 түгел, 30% бездә ярлылык әйеме. Бу әле безнең ФЦИОМ биргән теге ялган мәгълүмат буенча гына әйтәбез. Бу минем шәхси фикерем, әйе, мин аны башка мәгълүмат чыганакларыннан алдым. Менә шушы әйбердән шушы кешеләрнең күпчелеге 60% эшлиләр. Эшли торып фәкыйрь. Без тагын эшли торып ярлылар үрчетергә дигән әйберме? Менә сез үзегез барыр идегезме? Үзегезнең гаиләгезне дә ошата алмасы хезмәт хакына эшкә. Гафу итегез. Менә шул мин якта хәзер без сезгә пенсионерларга нишләргә мәсәлән? Рөхсәт итегез. Пенсионерларга бүген эшләргә рөхсәт мөмкинлек бар. Күбесенчә пенсионерлар барса да
эшлей. Да, пенсионерларның, может быть, зарплата салайық зур түгілдер, но шуңа күрә эшкә баралар. Бүген бит эш урыны бар, шуңа күрә әйтәм. Аннары икенчедән, бер генә зур заводта сез әйткән зарплата юк. Чөнки ул закон белән наказывать итә, прокуратура иртәгә үк киләчәк. Если син 11 меңнән дә кимрәк бирсәң, 4 сәгать эшли икән. Әйе, кеше 4 сәгать эшли. Шул заводларда 4 сәгать, 3 сәгать, 5 сәгать яфарына китәләр алар. Юк, кем рөхсәт бирми соң 8 сәгать эшләргә? Эшләгез, алыгыз 15 меңне, алыгыз 20 меңне, алыгыз 30 меңне. Юк, мен гомер буе заводларда эшләгән кеше, шуңа күрә. Икенчедән, менә әйттеләр монда. Нишләпсең шулай фәкыйрь Барсалдагыл булса, нишләпсең кеше фәкыйрь? Алдагыл булса. Фәкыйрьне әйтәм мин сезгә ни өчен? Чөнки әкренләп без, менә шул, в том числе телевидение, журналлар, телевизорлар bütün kişini üretti. İşlemişe de işler. Алай юк. Dürüst. Барысы да телевидение журналлар, барысы дәүләтнеке. Дәүләт әйтәме эшләмәгез. Yok, bugün. Юк, сез бутыйсыз, һаман 90-нчы еллар белән. Никаких 90-нчы еллар белән. Заманалары дип. Bugün Шул госпропаганда әйтегез әле бүген беренче каналда нинди эш турында нинди передачалар бар. Нинди кинофильмнар бар. Бұл бит хөкүмәтнеке түгел. Дәүләт кешесе. Аларга мөрәҗәгать итегез. Мөхтәрәм кунаклар, бер яктан караганда, чыннан да иң беренче без проблемалар күтәргән вакытта кем гаеплен эзли башлыйбыз, шулай бит. Икенче яктан нәрсә эшләргә? Бәя турында туктагыз әле. Бәя турында позиция дәүләтнеке. Без барысында бирдек сезгә. Телевидение виноват, Ельцин виноват. Тегесе виноват, барсы да алдыгы. Алайса дәүләтнең функциясы нәрсәдә әйтегезче? Хәзер менә тыңлагыз. Зур шәһәрләрдә бүген яңа эш урыннары елдан-ел арта. Казанда, Чаллыда, Елабугада, Бөгелмәдә, әлбәттә. Мурат артамы? Хәзер рөхсәт итегез. Әйдәгез әле нинди программалар бар бүген? Монголиядә Мурат бездән югарырак. Кытайда 2 тапкыр. Руслан, бер яктан караганда, син берничә бәхәсләшә алмыйсыңдыр. Менә саннар турында әйткәч тә, эшче һөнәрләргә бүген ихтыяҗ арта. Әгәр дә кеше нәрсәдер эшли белә икән, хезмәт хакы аларның күпкә югарырак әле ниндидер юристларга. Юк, туктагыз. Менә 20 миллион фәкыйрь кеше. Сез 20 миллион эш профессиясын булдыра алдыгызмы, юкмы? Менә сез ул демагогия, аңлагызсыздар. Демагогия. Хәзрәткә сүз бирик. Туктагыз, монда бер мәсьәлә бар. Кай вакыт фәкыйрлек ул малда кисәдә түгел, ул күңелдә һәм башта бар. Мәсәлән, мин беләм шундый кешене, ул яхшы хезмәт хакын аладыр. Әле һаман да шулай ук ала. Әмма дә ләкин ничек 50 мең булып керәксәгә, шулай 60 мең булып чыга. Ул тота белми. Аны берсе дә өйрәтмәгән, аны берсе дә күрсәтмәгән. Ул малның кадерен белми. Һәр вакыт хәйр монда өйрәтү дә булырга тиеш. Тутарга белә ул. Мин беләм күп белә. Бутамагыз. Советлар заманда да шулай яшәгән ул. Инкыйлабка кадәр дә шулай яшәгән. Бүгенгә әйләнеп кайтыйк. Рәхмәт. Әйдәгез бүген кайтабыз. Бүген күз буяу сәясәте бар, әйеме? Бүген безгә чыга вице-премьер әйтә, безнең илдә фәкыйрь ярлы пенсионерлар юк. Чөнки алар пенсионерның яшәү минимумы күләмендә алалар. Әйеме? Менә шушының хәтле. Искәндәр, алай дип чыгып әйтүчеләр юк. Безнең әгәр дә безнең Татарстан пилот регионы икән, бездә беренчеләрдән булып, 2024 елга кадәр 2 мәртәбә киметәселәр килә. Ничек моңа ирешеп була? Бүген шуның хакында сөйләшәбез. Менә Алсхан, бүген нинди ярдәм барсың? Менә монда әйтелде, акчаны тота белмиләр диделәр. Менә андый кешеләр күпме? Һәм гомумән алганда бу кредитлар, хәзер микрофинансированиелар һәм башкалар. Аларны беренче туктатып буламы? Алар белән сөйләшү алып барыламы? Әйтәгез, иң беренче җегетләрне мин бөтенсендә туктатып кышкырам. Аларны туктата алмыйм, мен монда бер генә хатын-кыз булып калдым бугай. Икәү. Шуңа күрә башлыйк әле менә иң беренче статистика дөрес микән ул дигән сүздән. Менә мин сезнең белән сразу килешәм, чөнки бөтен пособие алучы да бүгенге көндә мохтаҗ түгел. Чөнки ул үзенең керемен яшереп калдырган. Шуңа күрә без районнарда бөтен җирдә комиссия по серому рынку дигән комиссиялар бөтен җирдә дә бар. Нишләп яшерәсең ул? Чөнки дәүләттән тагы алыйм әле дип. Нишләп? Чөнки дәүләткә ышанычы юк. Аның бирәсе килми дәүләткә. Дәүләт салымын күтәрә, НДСын күтәрә, продуктларның, ризыкларның бәясен күтәрә. Рәсми статистикага карасаң,
Яңа елдан соң 7%-ка үскән. Бүген кибеткә бардым. 20%-ка үскән бәяләр. 20. Гади генә мисал китерә алам, гафу Менә итегез. шул Менә статистика. киләләр мәчеткә соранып, ширкәүгә, төрле оешмаларга ярдәм итегез, ашарга ризыгыбыз юк. Без ышанып бирәдерик. Хәзер әйдәгез без үзебез сезгә илтик әле. Менә монда ерак түгел Восстание урамында ветеран, ул урынсызда ята, ашарга ризык юк. Менә ачтан үләбез дип килдек. 2 зур пакет тутырып ризыклар белән. Әйе, килдек, әбин шок катты. Хәзер яры кирдек, ничек хәл сөйләшә башладык. Кирттек кухняга. Кухняда идәндә куярга урын юк, пакетлар. Ә сез кайсы оешмадан әле? Пожарныйданмы? Или кайсы заводтанмы ди? Юк, без мәчеттә. Кайсы мәчеттә? Бөтенесен шалтыратып чыккан, бөтенесен холодильникны ачтык, бозылып беткән ризыклар. Мәсәлән, андыйлар да бар. Телевидениеда Программаларга әйләнеп кайтып бүген инде ярдәм бар. Чөнки действительно төрле программалар бар. Менә безнең мәшгульлек үзәкләрендә шундый программалар бар. Переквалификация. Ул яшь әниләргә дә кагыла. Яшь ярым бала белән утырган, ул да икенче төр квалификация алала. Ул пенсионерларга да кагыла. Әгәр дә ул үзенең квалификациясын үзгәртмәкче була икән, теләге бар икән, пожалуйста, безгә килә ала һәм аңа ярдәм итәләр. Яңадан профтехучилищеда менә обучение, волскис программалары, конкурслар булды, проектлар булды, име һөнәри профессияларга өйрәтү. Бүгенге көндә нинди профессиялар кирәк, шуңа яшьләрне тарту. Шуңа күрә андый программалар республикада да эшли, Россия күләмендә дә эшли. Һәм безнең Татарстан ул программаларда бөтен җирдә катнаша. Олигархлардан акча аласыз да таратасыз. Шуның белән вассалам. Икенче ягы бар. Безнең бит илебезнең иң зур байлыгы безнең җир. Аны әйтергә кирәк, барыбыз да беләбез. Шунсы бар, әкренләп җирдән кеше китте. Без монда барыбыз да бит менә. Мин авылда туган бит, шәһәрдә яшим. Минем балалар нишләп тоже авылга кайтасылары килми. Әгәр дә мәгәр без кешене яңадан җиргә кайтармасак, дөрес авырлык андый сөйләүләр күбрәк булачак. Шуңа күрә минемчә гафу итегез, если кайтмыйбыз икән, аны кешеләп кайтарырга кирәк. Хәзер Кеше китмәде. Именно депутат авызыннан ишетү. Хәзер депутат авызыннан ишетү авыр миңа бу сүзне. Ни өчен? Чөнки ул әйтә, кеше китте ди. Җирдән китте ди. Сез кеше китмәде, кешене җирдән җибәрделәр. Туктагыз. Бер секунд. Җирдән җибәрдек. Без тапшыру Искәндәр вакытыбыз олигархларга бирдек җирдән. Халык җирдән бүген җир бар. Алыгыз, эшләгез. Хәзер әйдәгез, җир мөхтәрәм җәмәгать, җир турында сөйләшмибез, монсы аерым тапшыру. Әйдәгез әле менә безнең тапшырубыз социаль әле без хәйшилекне булдырмау. Гомуми проблема. Менә гомумән алганда, Хәлзинурович, шушы ярлылыкны булдырмауда нәрсә таян ноктасы? Минемчә, беренчедән эш һөнәрләре турында күбрәк әйтергә кирәк. Мин барбыр шул турыда әйтәм. Ничек кенә әйтсәк тә, подсознание яслидән башлап, мәктәптә, вузларда, бүтән җирдә эшләгән кешене күтәрергә кирәк. Яшьләр уже үскәндә үк һөнәр турында шатланып. Менә Рөстәм Нургалиевич Кажим кичә пишәттә балтасталары кирәк, менә кайтарга кирәк. Кая киткәннәр алар? Алар бары бит балтасталары. Һәрбер татар авылында то ли брус, то ли наличник аерылып торадыр. Аларны бүтән кеше беләдер. Алар юк. Озакламый бит инде теге хәзер носки белән сарык җоныннан бәйли бер музейга барып карыйбыз бит инде. Сез мануфактураны кайтарырга дип әйтмәгез. Мин әйтәм, булган чир киткән сез кашык бит илне сакларга. Технология чирында яшибез. Сез әйтәсез, нәрсә соң ул технология? Технология сезне китмәгез. Шуңа күрә һәр авылларда, даже авылларда уже кирпичтән йорт җиткерә башладылар. Ни өчен? Штампуем дөрес әйе. Икенче якка барабыз да берәр чикилгә карыйбыз. О, история икән бу, кара ничек матур бу. Сез закон кабул итегез. Кирпичтән төземәскә, наличниклар ясарга. Шуннан да әйдәгез әле вак мәсьәләләрдә тукталмыйбыз. Иң мөһиме, әгәр дә әлеге проблема шундый зур югары дәрәҗәдә күтәрелгән икән, хишексиздер үзгәрешләр булачак һәм бу үзгәрешләр бик тиз булыр һәм бездә ярлылар, хәерчеләр саны күпкә кимер һәм аларны булдырмаска һәр кеше дә тырышса дигән теләктә. Бүген сау булашабыз, исән-имин булыгыз.